Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Беренче сыйныфка суд аша мәктәп директорын балаларны беренче сыйныфка алмаган өчен җавапка тарттылар. Куркыныч борылышлар саны арта, машина йөртүчеләр борылышларны ябылу һәм күченүенә зарлана. Нюша, Казан егетләре һәм башкалар шәһәр һәм республика көнен кайда һәм ничек бәйрәм итәчәкбез? 76-нчы гимназия директорын балаларны беренче сыйныфка алмаган өчен җавапка тарттылар. Бу мәтәве яз көне үк башланган иде. Гаризаны вакытында бирсәләр дә, әтәйләргә балагызны алмыйбыз дип әйтәләр. Алар директорны судка бирәләр. Берничә утырыштан соң ниһаять шушы көннәрдә хөкем карары чыгарылды. Быел Мәгариф өлкәсенә күзәтчелек итү республика департаментына ата-аналардан 46 шикаят килгән. Аларның 10-сы Чаллының 76-нчы гимназиясе җитәкчелегенә кагыла. Шуңа күрә департамент тикшерү уздыра. Тулырак хәбәрчебездән. Тикшерү барышында гимназияда Мәгариф законының 67-нче маддәсе бозулу ачыклана. Бу укуга алуны оештыру. Директор кайбер балаларны беренче сыйныфка алмый. Ата-аналарга урын юк дип аңлаталар. Әлеге әтиәниләрнең берсе белән без элемтәгә кердек. Әни кеше 26 январьда гариза яза. Аның улы шушы гимназиядә түләүле курсларга йөргән була. Янәсе, әлеге курслар укырга керүнең гарантияле. Әмма баланы мәктәпкә алмыйлар. Шушы хәлдә калган ата-аналар җыелышып 76-нчы гимназия җитәкчелеген судка бирәләр. В итоге решение суда на ограничении было на стороне. Потом они подали в Верховный суд на обжалование этого решения. Они проиграли. Мы написали, в общем, там прошение в Верховный суд о том, чтобы нас ускоренно рассмотрели. Верховный суд пошел навстречу. Только благодаря этому мы поступили. А так они палки в колеса нам ставили очень сильно. Тикшерү вакытында bütün документлар карала. Укырга алынганнарның гаризалары алынмаганнардан соңрак язылган булып чыга. Дело в том, что они подали письменно и через госуслуги. Через госуслуги программа не совсем корректно работала, поэтому зачислялись дети только по списку. И в результате этого произошла вот такая коллизия. Балаларны беренче сыйныфка алу 1 февральдә башланып 1 июльдә төгәлләнә. Гомуми белем бирү мәктәпләре баланы туры урыны буенча алырга тиеш. Ә гимназияләр һәм лицейларга бөтен шәһәрдән керә алалар. У нас есть гимназии, лицеи, которые имеют право набирать со всего города. И у них есть такие полномочия. Это, значит, гимназии, лицеи, они по повышенному уровню образования обучают. Поэтому они имеют право, значит, принимать со всего города. Закон буенча беренче сыйныф укучыларын лицей гимназияларга конкурс нигезендә алу тыела. Кем беренче гариза яза, шул керә. Система шундый. Әмма чынында дәрәҗәле уку йортларына балаларны сайлап алалар. Бу беркемгә дә сер түгел. 76-нчы гимназия очрагында ата-аналар үҗәтлек күрсәтеп, үз хокукларын суд аша якларга карар кылалар. Гаризалары кире калган ата-аналар алар эзенә китсә, шәһәрдә мондый суд эшләре кабатланырга мөмкин. Рим Мәхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Безнең кайнар элемтәгә куркыныч борылышлар турында хәбәрләр килә. Юлны ремонтлаганнан соң гадәтләнгән борылышны ябалар я башка урынга күчерәләр. Без бүген шундый 2 урынны барып карадык. Аның берсе Зәп бистәсендәге 17-дә А йорты каршында, икенчесе Бәхетле кибете янындагы Нариманов урамында. Зәптагы Яршалы проспектында берничә борылыш. Бумажников тукталышы районында 17А1 йорты каршында алар 2. Без шулары белән кызыксындык. Әлеге йорт буенча урын юлдан барганда төп проспектка 2 җирдән чыгасың. Беренчесеннән барсаң борылышка чыгып була. Тик автобус полосасына кермәскә кирәк. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, моңа борылышка кадәр ара җитәрлек. Почему опасно? Он достаточно далеко, я считаю. Достаточно времени, чтобы перестроиться. А в час пик, например? В час пик почему нет? 17А1 йорты буенча аррак китеп тә борылышка кергә була. Тик монда бик кискен борылырга кирәк. Безнең иҗат төркеме шулай эшләп карады. Әмма бу иртән иде, машиналар аз вакытта. Төшен яисә пик сәгатендә әлеге маневрны ясап булмас иде мөгаен. Чөнки бер юлы 3 полосаны чыгарга туры килә. Ә бу авария китереп чыгарырга мөмкин. Выезд неудобный, полосы разгона нету. Поэтому считаете, лучше проехать лишние метры? Как вы сделали? Лучше лишние, да, проехать, чем рисковать. Но все-таки поток машин большой. Да и отсюда на разворот тоже очень много машин едет. Поэтому я считаю, все-таки какие-то меры нужно принять. Икенче нукта Нариманов урамында без Мәскәү проспектын ягына борылышта. Юлда хәзер ремонт бара. Элек борылыш ерактарак иде. Машиналар Бәхетле кибете янына рәхәтләнеп керә алайды. Хәзер анда кинәт борылырга кирәк. Бу куркыныч тудыра. Автоинспекторлар әйтүенчә, әгәр дә машина йөртүче борылыштан парковкага кергәндә каршы як полосасына эләкмәсә, мондый маневр тыелмый. Если поток транспортных средств, движущихся без изменения направления,
достаточно плотный, и водитель считает, что такой маневр будет опасным для него, то он может проехать этот участок дальше и развернуться на следующем перекрестке. И проехать дальше и развернуться на следующем развороте. Римма Ахматова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәр һәм республика көне җитә бәйрәмнең программасы зур күңел ачу чаралары бу ел көннәреннән башлана. 26 августта Чаллыда Иван Купалы бәйрәме үтәчәк. Быел ул башка урында Гыстагы Үзәк урамда оештырыла. 27 августта Город мастеров халык кул эшләре фестивале булырга тиеш. КамАЗ мәдәният сарае каршындагы мәйдан көне буе гөрләячәк. 29 август көнне Яңа шәһәрдәге Җиңү паркында, Гыз бистәсендәге Ял паркында концертлар узачак. Төп бәйрәм әлбәттә 30 августта була. Быел Чәчәк бәйрәме Азатлык мәйданында реконструкция барганлыктан Хәсән Туфан проспектында үткәрелә. Быел бу көнне шәһәр буйлап автокарнавалда йөриячәк. Сагат 11-дә ат чабышлары. Кичке сагат 5-тә халыкны мәйданда зур бәйрәм көтә. Программада Казан егетләре, Волга ансамбле, җырчы Нюша чыгышлары һәм фейерверк. Ана булу, олы бәхет. Ярчалының Планета фитнес клубында йөкле ханымнар өчен яңа программа ачыла. Happy Mama Казанда 2 ел элек эшли башлаган иде. Хәзер менә анда шөгыльләнү мөмкинлеге чалаларга да бирелә. Яңа программа авырлы хатын-кызларга ничек ярдәм итәчәк? Карыйбыз. Планета фитнестагы Happy Mama программасы йөклелеге 16 атнадан арткан хатын-кызларга исәпләнгән. Алар анда бала тапканчага кадәр шөгыльләнә ала. Юнәлешләр күп төрле. Һәр кем үзенә кирәген сайлый. Mama Mix, Mama Dance, Mama Aqua күнегүләре тәнне һәм йөрәк кан тамырлары системасын ныгыта. Шул рәвешле булачак әни бала табуга әзерләнә. Дышите, не прогибайтесь, поясницы, поработайте больше грудного отделения. Булачак әниләргә актив күнегүләр ярамаса, йога, мама һәм пилатес программалар тәкъдим ителә. Белгечләр аларны дөрес суларга, тәнне йомшартырга өйрәтәләр. Для каждого есть свой подход, то есть ты можешь выбрать только то, что нужно тебе. Йога, там недостаточно таких активных занятий. На пилатесе вы в основном дышите правильно и так далее. Это все очень так на релаксе. Физик күнегүләрдән тыш авырлы ханымнар лекциялар тыңлый, иҗади биремнәр үти. Оештыручылар фикеренчә, әнисе кул эше белән шөгыльләнгәндә сабыйга бик рәхәт. Моны әниләр дә раслый. Бүген кызлар әнине һәм аның баласын саклаучы курчак ясыйлар. Есть такое поверье, что когда будущая мама делает такой оберег, она должна представлять себе своего будущего ребенка и тем самым оберегать его от будущих каких-то невзгод, там, не знаю, неприятностей. Happy Mama программасы Казанда 2 ел эшли, уңышлары бар. Бу вакыт эчендә анда 1000-нән артык булачак әни шөгыльләнгән. Отзывы замечательные, все мамочки после родов пишут прекрасные, теплые, нежные слова. И вот у нас уже программа появилась с 3 месяцев, и уже те будущие мамочки, которые были будущими, стали настоящими. И к нам уже с 3 месяцев приходят на нашу программу Happy Baby. Оештыручылар алга таба бу программага әтиләрен дә җәлеп итәргә уйлыйлар. Это мы рассматриваем, тоже у нас были такие варианты, и, скорее всего, это все будет. Для пап мы тоже устроим лекции, беседы, возможно, какие-то тренинги. Все в планах. Йөкле хатын-кызлар өчен Happy Mama программасы Планета фитнеста 1 сентябрьдән эшли башлый. Теләгән кешеләр хәзердән үк абонемент ала. Бу программа сезнең йөклелекне тагын да күркәмрәк итәчәк. Бу сезгә искәчә соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспо Кама. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.